Şuşu ülkede 2003 yıldan beri işleyimim. 17 yıl buldu indi. Benim qarada 6 ülken kişi var. Alarның kubisi 80 yaştan uzgan indi. Invalidlar var arasından. Hükümet tarafından garantiyalangan iş күрсәтәбез инде без. Шуларга керә инде. Идән жуулар, магазинга бару, ошарга әзерләргә ярдәм итәбез инде. Шундый эшләр керә инде. Эшкә инде мен сөйнеп барам, алар мине кызым дип каршы алалар инде. Рәхмәт әйтеп, алар миңа саубуллашып калалар. Рәхмәтләрен укып, шулай эшләйбез бик тату. Алар инде көтеп торалар безнең килгәнне. Иң беренче сабырлык кызым. Кешеләрне хөрмәт итә белү, ярата белү, уважать итә белү кирәк. Аннан соң 200 булмаска, ялганламаска, шомартмаска, дөресен әйткәндә, чын кеше булу өчен чын кеше булу кирәк. Ярата белергә кирәк, эшне дә сөя белергә кирәк. Менә шуларны безнең фәнвизә барсын дәйбәт итеп башкара, без аңа бик зур рәхмәтле. Мен үзем инде хәзер 93 яшьлегә бит, Ватан сугышы ветераны, тыл ветераны, икенче группа инвалид. Мені ол хезмәткәрләрдән бик канәгать, социаль защитага мен бик зур рәхмәтле. Менә инде алар 5нче елдан бeri 2005 елдан бeri карыйлар. Шулаймы соң әле? Дөрес әйттемме?